MTV. Xayrli kech, hurmatli televizor qarovchilar. Tatmos TV kanalında Yaşlık Tauşı hit paradi. Men Diana Tajiddinova yaş talantlarni barlawni davom etadi. Hozirgi turmush rejimi ko'plarni stressga keltiradi. Ijod kishilari anga ayirusha tez berishadi. Bugun rezidentlar bilan stressga qarshi turuv haqida suhbatlashamiz. Yoshlar bir shulardan nechik qutula, ham nechik tinchlana ekan? Hozir bilamiz. Ketdik. Qizg'anish. Siz jibargan tovushlar jetmao sababli bir rezidentimiz bilan sog' bo'lashamiz. Әлеге klipni topshiruv qisalarında so'nggi topqir qara buzik. Күңел өчен үзе бер сафлык, әтияни назын тоеп яшәү, бәхетемнең зурдан зурысы, йөрәгемдә сезнең өчен яши, хөрмәтемнең чиксез Hit paradımızdan birəv ketsə, ikinci birəv kilə. Яңа резидентімізға уңышлар тілейбіз, һәм сүзні аңа беребіз. Премьера үшін тауышлар юларға ұнытмағыз. Günlerinin birisinde adaşıp yürgende min seni uçrattım kıyaştay köklerde. Sizlerimin besine yüreğim yansa da min özüm yalgıştım bu turmuş yolunda. Bir güne yılmayıp gözüme qaradın, мәңгіге suyuklim kaldırdın gazabın. Bir güne yılmayıp gözüme qaradın, мәңгіге suyuklim kaldırdın. Bir güne yılmayıp gözüme qaradın, мәңгіге suyuklim kaldırdın gazabın. Bir güne yılmayıp gözüme qaradın, мәңгіге suyuklim kaldırdın. Turmuşum o'zgardi, ko'milib shodlikqa, men qabat uyandim, yoz kirdi ko'ngilga. Eshitsin bor dunyo, g'ajoyib bo'lsa da, baxitim yozmishim tik mening qo'limda. Bir güne yılmayıp ko'zimga qarading, мәңгіге suyuklim kaldırdın g'azabin. Bir güne yılmayıp ko'zimga qarading, мәңгіге suyuklim kaldırdın g'azabin.
Ленар Миннимулин стресстан құтылу үшін күбірек саф һавада йөрергә тырыша. Табигатьтә бөтен борчулар онытыла, яшисе килеп китә. Саф һава җанга дава дию. Ә саф һавада йөрү булышмаса, Ленар ялгыз гына кала икән. Яшьлек тавышында Ленар хыялы егет җыры белән катнаша. Карыйк. Көзге кебек тип-тиге сулардан текәр җибымда мин җилдерәм. Барсы белән ғарур исәнләшеп, башым кагып сәламнәр бирәм. Яшәүләре ничек рәхәт икән, кулда дәүләт һәм көч булганда. Барысы да күзгә карап тора, җипләре минем кулларда. Яшәүләре ничек рәхәт икән, кулда дәүләт һәм көч булганда. Барысы да күзгә карап тора, җипләре минем кулларда. Миңа Миннимулин диеп түгел, Гази Нурыч диеп дәшәләр. Начальниклар барсы кул астында, тыныч кына эшли бирәләр. Без ясаган диван урыннарда матур машиналар төзелгән. Сабыйларга шатлык өләшәбез, барысы да рәхмәт йөзеннән. Нурыч диеп дәште хуҗам, уяндым да киттем йокымдан. Эш урыннарымда арып китеп, йоклап китеп дөньям онтылган. Урамда көчле генә халык, плакатлары тотып басканнар. Минем мескен Лада Семерканы эвакуаторга бит салганнар. Хыялы егет яңагына, айныгандай булдым төшемдән. Башны аска идем уйлап торам, китәм инде диеп төшемнән. Хуҗам шул чак дәшеп алды мине, кулга затлы ачкыч тоткырды. Әнә тегәр җип синеке диеп, яхшы эшең өчен затруды. Яшәүләре ничек рәхәт икән, кулда дәүләт һәм көч булганда. Барысы да күзгә карап тора, җипләре минем кулларда. Барысы да күзгә карап тора, җипләре минем кулларда. Җипләре минем кулларда. Альберт Исмаил һәм Оксана Ильюк кайларда җыры белән хит парадыбызда катнашуларын дәвам итә. Хисле дуэтның солисты Альберт Исмаил стресстан котылу өчен уйлары белән хәзерге мизгелдә була башлый икән. Тирә-юньдәге предметларны, аларның сыйфатларын, детальләрен карый башлыйм. Әлеге мизгелдән рәхәтлек алырга тырышам. Кемгә ничектер, миңа булыша дип сөйләде Альберт.
yozgansın bit yotlarga, sola yozgansın bit tutlarga, qola yozgansın bit yotlarga, sola yozgansın bit tutlarga. Яшлек тавышына узган атнада кушылган Динар Зарипов хит парад баскычлары буйлап эскә үрмәләвен дәвам итә. Башкаручының «Эх, күңелне күтәрәк» җыры сезгә ошый икән, тавышлар юлагыз. Алар 1320 номерына тавыш сүзе һәм 135 коды белән кабул ителә. Keyifler bik o'zgarishar, nasharini yasharayik. Dushmanlarga sir bermisha, o'ynab qilib yashayik. O'ynab qilib yashayik. Ko'nglini ko'tarayik. O'zi bizni o'zi biz, g'amirni zaya o'tkarmik, yerda qolsin izi biz. Ko'nglini ko'tarayik. O'zi bizni o'zi biz, g'amirni zaya o'tkarmik, yerda qolsin izi biz. Dunyoga kelgan biz ekan, demak shulay tegishli. Yerga kelasi vaqtin saylab olmay shul kishi, saylab olmay shul kishi. Ko'nglini ko'tarayik, o'zi bizni o'zi biz, g'amirni zaya o'tkarmik, yerda qolsin izi biz. Siyganlarga, jon do'stlarga kerak biz. Jig'li bizda, bizda, o'ynay bizda kulamiz. O'ynay bizda kulamiz. Ko'nglini ko'tarayik, o'zi bizni o'zi biz, g'amirni zaya o'tkarmik, yerda qolsin izi biz. Ko'nglini ko'tarayik, o'zi bizni o'zi biz, g'amirni zaya o'tkarmik,
Киләсе резидентыбыз Айнас Аухадиев стрессқа бирелмәвен әйтте. Җырчы егетнең моңсуанып утырырга вакыты юк икән. Үзенә һәр вакыт эш табырга кирәк. Эш күп булганда бер нинди стресс та куркыныч түгел дип сөйләде ул. Ә инде кайфы терсә, Айнас җырлый яки көй иҗат итә икән. Без дә резидентыбызны җырлатып алыйк әле. Тыңлыйбыз. Сөю көпірінде ялғызым мен Иске алам һәр бір мезгілні Қабатланмасалар һич бір вақыт Сен өтірдің менім киселеріне Сен ерақта қалдың ерақ язда Мен көрмәдім сені көзіме Қышқа таба атлым кең урамнан Қарлар яуа яшлы көзіме Сен ерақта қалдың ерақ язда Мен көрмәдім сені көзіме Қышқа таба атлым кең урамнан Қарлар яуа яшлы көзіме Yazmış bergen en zor bölek edin Şın yürekten seni yarattım Ayrılışı gazabından yadıp Jırım bilen könlüm yuvattım Sen yürekte kaldın yürek yazda Ben görmedim seni gözüme Kışka taba atlım keng uramdan Qarlar yawa yaşlı gözüme Sen yürekte kaldın yürek yazda Ben görmedim seni gözüme Kışka taba atlım keng uramdan Qarlar yawa yaşlı gözüme Сүнді сиңа булган шашқын хисләр сөюі біз көптен қатері Барлық өпкәм яшым білән тама Ятып қаламың су көзілерді Сен ерақта қалдың ерақ язда Мен көрмәдім сені көзіме Қышқа таба атлым кең урамнан Қарлар яуа яшлы көзіме Сен ерақта қалдың ерақ язда Мен көрмәдім сені көзіме Қышқа таба атлым кең урамнан Қарлар яуа яшлы көзіме Қышқа таба атлым кең урамнан Қарлар яуа яшлы көзіме Qarlar yawa yaşlı gözüme Хит парадыбызда Жаныкайым дип моңланучы Тызари Саид шулай ук стресстан курыкмый. Җырчы кызыбызда ул сирәк була. Тынычлану өчен үзем яраткан эшләр белән шөгыльләнәм. Рәхәтләнеп ванна керәм, яраткан ризыгымны ашыйм, биим дип сөйләде Тызари. Жаныкайым клибы өчен тавышлар 1320 номерына кабул ителә. Карыйбыз. Хыялымда Жаныкайым, синең янда Жаныкайым, күңелемнең иң түрендә елмаюлы карашың. Аяктыркан төннәрдә без йолдызлар
Ойнайсың миңа қарап, мен сені генә ойлайм. Хыялымда жанна айым, синең янда жанна айым. Күңелемне мин түрендә елмаюын яшәй. Хыялымда жанна айым, синең янда жанна айым. Күңелемне мин түрендә елмаюын яшәй. Хыялымда жанна айым, синең янда жанна айым. Күңелемне мин түрендә елмаюын яшәй. Хыялымда жанна айым, синең янда жанна айым. Күңелемне мин түрендә елмаюын яшәй. Җырлы гаилә Альбина һәм Илназ Ханафиевлар стресстан котылу өчен бик кыска, әмма бик яхшы киңәш бирделәр. Стресстан котылу өчен рәхәтләнеп, кочаклашырга кирәк. Нык булыша диде алар. Сез әлеге киңәшне сыный торыгыз, ә без җырлы гаиләнең клибын карыйк. Бәхетем, син җыры өчен тавышлар 1320 номерына кабул ителә. Тормышымның яме, бәхетем син, рәхмәт булган өчен янымда. Йөрәгемдә сагышылар тарала, сөям сине дигән чагыңда. Яратам, яратам бер бәгырем, үзлепләр сине яратам. Син алтыным, Син көмешем, кадерлерәк барлык байлыктан. Яратам бер бәгырем, үзлепләр сине яратам. син алтыным, Син көмешем, кадерлерәк барлык байлыктан. Üzülmesin ömürüm jüpleri, ağır sözler etmesin canım. Yılmayılı yüzüngünü күрсәм дә, яктырып китә дөньяларым. Яратам бер бәгырем, үзлепләр сине яратам. Син алтыным, Син көмешем, кадерлерәк барлык байлыктан. Яратам бер бәгырем, үзлепләр сине яратам. син алтыным, Син көмешем, кадерлерәк барлык байлыктан. Башкаларга әгәр карасаң да, йөрәгемдә уйный бураннар. шулай өзгәләнеп яшигән, мәхәббәт утында янганнар. Яратам бер бәгырем, үзлепләр сине яратам. Син алтыным, Син көмешем, кадерлерәк барлык байлыктан. Яратам бер бәгырем, үзлепләр сине яратам. син алтыным, Син көмешем, кадерлерәк барлык байлыктан. Син алтыным,
Сөйкімішім қадірлерек барлық байлықта. Бүгінгі шығарылышта біз стресстан құтылу юлларын ізлейбіз. Менімше, стрессның бір сәбәбі тұрмышның гел бір түрлі баруы. Өз тұрмышыңа һәр вақыт ниндидер яңалык кертеп торырга кирәк. Мәсәлән, өйгә кайту юлын үзгәртеп карарга, прическаны алыштырырга, яңа һөнәр өйрәнергә һәм әлбәттә тормышны яратырга кирәк. Шул очракта бер нинди стресс та сезне җиңә алмас. Беренче эшлекне ачып җибәрәбез. Игътибар экраннарга. 3нче урын. Alma şəşək etdirili, başqalarga küzdə samim, sizini görgəndən berili. Alma ağaçları, sayri sanduq ağaçları, sayri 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 sağındıra başladı. Alma ağaçları, sayri sanduq ağaçları, sayri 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 sağındıra başladı. Alma bittul tügerek, şul tügerek işlerinde yaşık dostlar birgelep. Alma ağaçları, sayri sanduq ağaçları, sayri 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 sağındıra başladı. Alma ağaçları, sayri sanduq ağaçları, sayri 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 sağındıra başladı. Alma bulsa şunday bulsun, birini bişke bülerlik. Dostlar bulsa şunday bulsun, senin işini ülerlik. Alma ağaçları, sayri sanduq ağaçları, sayri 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 sağındıra başladı. Alma ağaçları, sayri sanduq ağaçları, sayri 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 sağındıra başladı. Şəşək etdirili, başqalarga süzdə samim, seni görgəndən berili. Alma ağaçları, sayri sanduq ağaçları, sayri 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 sağındıra başladı. Alma ağaçları, sayri sanduq ağaçları, sayri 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 sağındıra başladı. Dostlarım sizning bilen şad menim köngillerim, qabat şulay şadlık bilen ütseydi ömürlerim. Alma ağaçları, sayri sanduq ağaçları, sayri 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 sağındıra başladı. Alma ağaçları, sayri sanduq ağaçları, sayri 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 sağındıra başladı. Sayri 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 sağındıra başladı. Sayri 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 sağındıra başladı. Киләсе резидентыбыз Субра нинди генә хәл булмасын борчылмаска тырыша. Һәр нәрсә үтә, бу да үтәчәк дип үземне тынычландырам.
Барысы да Ходай кулында дип сөйләде башкаручы. Яшьлек тавышында Субра дава җыры белән катнаша. Әлеге җыр юкка гына шулай аталмыйдыр. Борчылу вакытларда аны тыңлап карагыз әле. Бәлки ярдәм итәр. Сезнең тавышлар ярдәмендә икенче урынны яулаган җырчыны каршы алыгыз. İkimiz de yolguştuk, ikimizning de var yolg'ush. Bo'lmasam uyda umrimda men bo'sh tovush. Qovushib bo'lmadi balki shunda yozmish. Nega unutolmayman ko'ngilda nega sog'ish. Balki endi biz sening bilan tanishqina. Balki uchrashib bo'lmas bo'lsa yolg'ishqina. Balkilar bo'lsa ozroq bo'lar edi hislar toshqini. Qizg'anishga qarshi qoldi tik yushqini. Jonim deb aytirganda endi bo'lar qiyin. Muhabbat kimgadir shoir, u kimgadir o'yin. Endi kirmas qo'yin ammo sening jili qo'yin. Bu dunyo ko'rmas demak bizning baxit to'yin. Demak shulay yozgan endi, demak shulay kerak. Yaratam deb aytmasam da seniki edi yurak. Balki qichqirar edim kirib ko'krak. Onasam bilib bo'lmaydi yozmagan demak. Tazam ortunda motor edib qor yog'ar. Tik nedir mungsu kabi kapak bulan havo. Chunki ko'nglima jonima kerak mening davo. Adamga kerak bo'lgan kabik suygani havo. Tazam ortunda motor edib qor yog'ar. Tik nedir mungsu kabi kapak bulan havo. Chunki ko'nglima jonima kerak mening davo. Adamga kerak bo'lgan kabik suygani havo. Turdim yonimda motorim. Tamli etib yiqlayib et mening ko'z nurim. Uyatası kelmedi kime şol sezmi. Hayırlı ertedi mening botirim. Qo'ydim dertlimning tana saflandırdı su. Yana kun oldinda kishi bo'laman imon su. Yonimda suluvam uyanib kela ulam. Bismillah deb ayt hamma mar sening yo'ling. Etkay tezroq namoz uyqudan xayrliroq. Bu boylik butun dunyo boylig'idan ko'proq. Bizning ishlar ko'p etgan keyna sen up. Siz yılmaysanız qolganlari bo'lish shu. Tikaliga bu bora tik mening xayolg'ina. İnşallah hayollarim shimborliq qoshqina. Tanish bo'lmasak da ko'nglim seni sog'ina. Sehrlar sanali meni sening qarashqina. Tazam ortunda motor edib qor yog'ar. Tik nedir mungsu kabi kapak bulan havo. Chunki ko'nglima jonima kerak mening davo. Adamga kerak bo'lgan kabik suygani havo. Tazam ortunda motor edib qor yog'ar. Tik nedir mungsu kabi kapak bulan havo. Chunki ko'nglima jonima kerak mening davo. Adamga kerak bo'lgan kabik suygani havo. Tazam ortunda motor edib qor yog'ar. Tik nedir mungsu kabi kapak bulan havo. Chunki ko'nglima jonima kerak mening davo. Adamga kerak bo'lgan kabik suygani havo. Илья Гаврилова һәм Руслан Сынгатов дуэтынан стрессқа ничек каршы торасыз дигән сорауга Илья җавап бирде. Борчулардан арыну өчен психология китапларын укыйм. Андагы киңәшләрне үтим. Авыр ситуация килеп чыкканда аны җиңелрәк кабул итәргә тырышам, диде Лилия. Беренче урынны яулаган резидентыбызның исемен белер вакыт җитте. Ягез әле, кем икән ул? Бергә булса җиңәр без кыен булган чакларны. Сөндермәбез, сутмабыз, якын хису чакларны. Ни булса да бергә булсын, Кайгысы шатлыгы да, матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгы да. ни булса
булсын. Кайгысы шатлыгыда, матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгыда. Күңелеңдәге булганны тик яшермә, әйт кенә. Һәр нәрсәнең үз вакыты, көтә белеп көт кенә. Ни булса да бергә булсын. Кайгысы шатлыгыда, матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгыда. Ни булса да бергә булсын. Кайгысы шатлыгыда, матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгыда. Син әйткәнне мин аңлармын, ышан гына син ышан. Үзең белән йөртмә аны, миңа сөйләп син бушан. Ни булса да бергә булсын. Кайгысы шатлыгыда, матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгыда. Ни булса да бергә булсын. Кайгысы шатлыгыда, матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгыда. Матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгыда. Шуның белән яшьлек тавышы хит парады ахырына якынлашты. Тапшыруыбызны йомгаклап, шуны әйтәсем килә. Стресска каршы торуның шәп бер ысулы Татмос ТВ телеканалын карау. Бездән аерылмагыз һәм сезгә бернинди дә стресс, куркыныч түгел. Бүгенгә мин Диана Таҗетдинова сезнең белән сау булашам. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье.